Kişiyetire kereginde akranını, babaylarını, abilerini alıp atarga, yaşlarını koyarak kerek, i varujaytire kerek, naverne. I aruzeyini alıp atarga bütün garajdanskiden. Mekteplerini, nedir strategik obyektler şekilde, soklau, hem kural bilen soklau, tiyişidir de bölüm. Eğer de kişinin gauz niyeti var iken, o Ләсә кайс хапканы ачып кыратыгандыр дип уйлыйм. Армия китерде бу тутып бу мәктәпкә. Җәмгыятьне тәрбияләргә кирәк. Туймалар кыру, хәвеф төймәләре урнаштыру, видео күзәтү алып бару, булар барсы да булырга тиешле саклык чаралары. Алар гына да җитәме соң булган хәлләрдән соң инде кайбер әтиәниләр мәктәп җитәкчелегенә мөрәҗәгать итеп саклык чараларын көчәйтүне сорый. Мәктәптә балаларның сәламәтлекләре, ише куркынычсызлыклары өчен 100% инде без җавап бирәбез. Саклау кампаниясе бездә дежуртра. Алар иртәнге 6-да эшкә тотыналар безнең. Кичке 6-га кадәр эшлиләр. Кичке 6-дан соң инде безнең амашына төнге охранниклар. Охрана гел булырга тиешле өметләнәбез. Балалар саны бездә һәм икенче категорияларда ул шәхси каравылчылар булырга тиеш. Питрешнең икенче мәктәбе ишек үзеннән үзе бикләнә, мәктәп ишендә һәм территориясендә 4 урында видео камера. Балалар иң күп йөри торган урыннарда, менә әтиәниләр килә торган урыннарда, караңгы урыннар анда алынмаган. Her kimin kişi bilen dersler bitkenden sonra biz analiz yazıyoruz. Mektepke kim kirgen, kimler, nindir radiyetliler kirgen mektep işlik tümüne, olanın bütünsün yazdıra o. Kün ütkeş bile, ay, kün devamında korap durmuşsunuz. Andı vakit, andı şirakların kire... Prosto yazılıp bara. Yazılıp bara. O ay bu saklana. Kişi gine bizim mektep teritoriyasında buldu şundu ha. Hal, ahranik kildi minim yanga. Habizde gudu işte mektep yanda şekli kişi yeriydi. Самым деле без чыктык. Ана кара капюшон карадан кийинген иде ул, кара күзлек кийген иде, кара күзлек кийген иде. Без шул чиракта инде Росгвардияга шалтыраттык. Охранниклардын бары биздин кеселеринде йөри брелок, брелокка бастылар, 5 минутта келип жеттилер и биз ул кишини, шикли кишини туткарыладык. Мектепте 960 бала окуй, әтиенилери ишек түбүнө кадар узатып куяла, территорияга кирүү тыйылмаган. Бинанын айлана тиреси да куйма менен бүтүнлөй уратып алынмаган эле. Мәктәп территориясын 2 метрлы биек кыйба белән әйләндереп алу безнең проблемабыз. Бүгенге көндә аның бары тик 50% гына эшләгән. Инде бүгенге көндә хат язылган. Без көтәбез менә бу салкын кышлар башланганчы калган эшләре дә эшләнеп бетер дип. Район үзәгендәге мәктәптән авылдагысы ни белән аерыла? Күн авылына юл тотабыз. Мәктәп ортындагы капка аша эшкә кадәр үтәбез. Ул ачык, ә мәктәп эштән бикле. Безне күреп хезмәткәр чыкты. Алдан сөйләшенеп, кисәтеп килмәгәч, эшкә уздырмадылар. Ачмассыз микән? Aşırığa yaramay. Qozan mektebine yol aldık. Ağılınıqından ayırmalı bularak ul tulusınça kıyma bilen eylendirip alıngan. Qozanda bu yıl 76 şakırım ızınlıkta kıyma kurganlar. Mının bilen kilişme üşler de buldu. Kıyma yasağaş, mektep aşa turu yol yabıla urap yürüsü dedi kimlerdir. Suqmağını koplağın ölüşün pışkı bilen kisip alğan şıraklar var. İkinciler kıyma gına kutkar mı dedi. Eyi, her bağlanın kire alsın için uz elektron kartıçkısı yabilazigi var. Şunun bilen aşa. Ama anın bilen çit kişi de yerip kire olabit. İki kalitka. İkisinde de sistem kontrol управления доступом һәм входной группада шулай ук алар безнең территорияга кергәч 100, наверное, 100 метр киләләр входной группага хәтле сотрудник ЧОП по камерам наблюдает все это. То есть видит, кто идет, кто за кем идет, есть ли посторонние лица. Соответственно, до того момента, как они подходят к входной группе, мы уже можем исключить людей, которые не являются нашими сотрудниками, учениками. Мектепте соклык шаралары үтәлү буенча планлы һәм планнан тыш тикшерүләр даими була. Паспорт безопасности буенча 5 пункт бар иде, замечания. Без аларны полностью устранили. То есть замена ограждения, установление системы контроля доступа. Дошлерге. Да, конечно. Мы тоже комиссии. Комиссия түрлі кемшіліклеріні ашықлы. Қойдадыр видеокамералар бүтін жеріні көрсетмей. Территорияны 100% күзету мақсатын қоябыз. Қой вақыт техник түзіксізліклер бола. Физик соқ қызметі тез арада шаралар көруге әзір болмай. Регламент бойынша қызметкерлер нәрсе эшләргә тиешлеген білә. Мұны үтейлер ме? Оны да қарайбыз. Противодействовать угрозам. Qorxunışsızlıq tələbləri boyunca məktəblər 4 kateqoriyaya bölünə. Birinci üçüsündə fizik soq xizməti bulurğa deyir. Hazır isə məktəb jitəkçiləgi turaq punktta yaşayışlar sonuna beylərə uçta kateqoriyini tübən rəqinə kuşirə ola. Martta il hükməti şundu yüzgəriş kürtə. Onda işraqda soq xizməti də kuyası bulmay. Üstəvünə bu bulay da problemi. Vaxşa, əs, bulib birulü arqasında məktəblərdəgi soqşılıq xizmətin türtilər bastanış olayabilər babaylar. Яш кешеләргә килергә акчас булып карадан яш кешеләр бик яш кешеләр бик килмиләр. Хәзер вакытта берничә мәктәптә эшлибез. Мәрҗә дүшәр бегәс пока.
Быйыл Татарстан президенты билим бирү учреждениелерин физик сок хизмети менен тәэмин итүүгө 1 миллиард 200 миллион сум акча бөлүп берди. Лицензиясы болгон шахсий сок уюшмалары хизметкерлери мектепте келишүү негизинде эшлей. Сок хизмети бүгүнгө билим учреждениелеринин жортунда бар. Экинчи жактан бу маддий техник базаны нагытып, сок куюп кана да хал этип болмой турган четириклүү маселе. Балдарны тәрбиялөөгө ыктыбарын арттыруу, аларны интернеттин ношор жогунтусунан соклоо үчүн да киртелер куярга керектир. Сюжет башында бир эки киши айткенче, жамгыят өзгертесе ахрысы. Гүлнәр Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Олег Мыльников, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.